Башкортостанда тупрак артык дымлану аркасында гадәттән тыш хәл индерелү ихтимал. Был хакта республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгынан хәбәр иттеләр. Бундай тәртип индерелгән очракта хуҗалыклар һәм фермерлар нинди дәүләт ярдәмен ала? Һаумыгыз, эфирдә интервью, студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортостан авыл хуҗалыгы консультация үзәге директоры Ирек Сакаев. Һаумыгыз. Ирек Зөфәрович, ошо арала гына һезнең консультация үзәге тагыла бер онлайн консультация үткәрде хуҗалыкларга. Был юлы нинди һораулар күтәрелде? Без инде ул консультация үткәрүне туктатканыбыз юк беркайчанда. Әлегесе үткән консультацияларны шушы ВКС форматында читтән торып, авыл хуҗалыгы, теге бәләкәй хуҗалыкларга, шәхси хуҗалыкларга, район консультация үзәкләренә үткәргән консультациябыз шушы күренешкә, шушы гадәттән тыш хәл индерелү ихтималлыгына. Хәлнең керү мөмкинлегенә кергәч, нинди нәрсәләр белән эшләргә, нинди документлар әзерләргә дигән сөйләшеп, әңгәмәләшеп, фикер алышып, шушы спикерларыбыз да шуның турында сөйләде. Ул инде әгәр дә шушы чәчүлекләр страховаться ителгән булса, кайчан итеп мөрәҗәгать итәргә, алар нинди эшләр эшләргә тиеш, нинди эшләр эшләмәскә тиеш, ничек итеп ул шушы хәлдән тыш чара исбатланырга тиеш, нинди справкалар булырга тиеш. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең 54 районда да нык дымлану бара, бик күп ашлыклар югалтыла. Шуңа күрә бу турыда әлбәттә без бүген сөйләштек. Шуңа күрә без инде аңа кушып, нинди чаралар, нинди ярдәмнәр, ул инде авыл хуҗалыгы эшмәкәрләре, эшчәннәре, ул авыл хуҗалыгы министрлыгы аша гына түгел, эшкуар буларак бүтән институтлар аша да ярдәм алырга мөмкинлекләре бар. Нинди, мәсәлән? Аның турында да әйтеп киттек. Әйтергә кирәк, менә Мой бизнес дигән Башкортстанның эшкуарлык үзәге аша Мой бизнес дигән институттан барып ярдәм алырга була. Лизинг компаниялары аша Башкортстанның микролизинг компаниясе аша аларның ставкалары да, ярдәме дә шактый җиңел. Алар аша техника алырга мөмкинчелек бар. Микрозаймовый кредитный компания дибез бит инде, алар аша үзенең кыска ярдәм алырга мөмкинчелекләр бар. Шуңа күрә әйтеп киттек инде, хәзер бит бик күп сораулар туа, шушы эшчеләр турында, эшчеләр талап итү турында, кадрлар мәсьәләсе бик актуаль. Шуңа күрә күп кешеләр белми, школалар белми, әгәр дә кешеләрне эшкә алган чиракта, хөкүмәт бу чиракта да ярдәм кулы сузуның мөмкинчелеге бар. Шушы бюро отдел занятости дибез бит инде, аларның специалистлары чыгыш ясадылар, безгә аңлатып бирделәр. Шушы бик күп кенә сораулар ачыклап халыкларга җиткергә тырыштык. Менә шушы консультациядә, соңгы консультациядә. Күп яклы консультация булды. Күп яклы, 9 спикерыбыз булды. Бар яклап та шушы проблемага карарга тырыштык. Мөгаен аңлаганнардыр, җиткәннәрдер, чөнки һәрбер спикерның үзенең презентациясе без бит бар, аларны без җиткерәчәкбез. Шушы булган әңгәмәбез видео тасмасында язылган, анда җибәрәчәкбез. Оннан карарга мөмкинлеге бар демәк. Мөмкинлек бар. Ирек Зөфәрович, безнең Башкортостан ул авыл хуҗалыгы кооперациясына берләшүчеләр ханы буенча ул алдынгы төбәктәр рәтендә иде. Буна ошо алдынгылык югалманы һуңгы вакытта. Ул инде саны буенча гына түгел, шушы Башкортстан дәүләтенең, Башкортстан авыл хуҗалыгы министрлыгының шушы авыл хуҗалык кулланучылар кооперативының карашы, ул бүтән өлкәләргә караганда аерылырак тора. Без инде бик күп көч куябыз аларны бергә алып барырга, ярдәм итәргә. Бүгенге көндә Башкортстан шушы кулланучылар кооперативының саны буенча, табышлары буенча, анда кергән пайчаларның күләме буенча без беренчеләрдән булып торабыз. Әйтеп китәргә кирәк, бүген 445 авыл хуҗалык кулланучылар кооперативы теркәлгән. Салым инспекция реестрларында әйтергә кирәк, 260 кооператив шушы авыл хуҗалыгында җитештерелгән чималларны эшкәртү өстендә эш алып бара. Ул инде күп кенә күләмдә сөт, күп кенә күләмдә ит, чәй, бал, үләннәр төрлесеннән, гөмбә үстерүләр, бодай эшкәртүләр. Бу бит инде гомумән әйткәндә кооператив хәрәкәтендә күбесенчәрәк нәни бәләкәй хуҗалыклар, крестьян фермер хуҗалыклары катнаша. Ул инде олы холдингларга ул кооперация кирәкми. Әлбәттә, бу кесе эшкуарлыкка уңайлы. Беренчедән
Бердәмлек ул айрым бер көс. Шулай бит икенче яктан караганда, мәсәлән, шул ук дәүләт ярдәм алган сакта был кооперациялар булу уңайлымы? Ул дәүләт ярдәме, ул бит күп төрле. Аның быяклап та карарга була, быяклап та карарга була. Шуңа Аллага шөкер ул бар. Әгәр дә инде шушы кооперациягә берләнүчеләрнең онда иң күп саны шәхси хуҗалыклар. Аларга бүтән яклап хөкүмәт бик ярдәм итә алмый, чөнки аларның юридик статуслары юк. Шәхси хуҗалыкларда бүгенге көндә безнең 460 меңнән артык эре терлек бар, 400 меңгә якын вак терлек бар. Елкы атмалы 250 меңнән арткан, 113 меңнән арткан әйтеп китәргә кирәк. Умартачылык бик көчле Башкортстанда. Алар бит күбесе шәхси хуҗалыкларда. Шуңа күрә аларга ярдәм шулай ук кирәк, чөнки авылда кеше мол тотып, авылча яшәргә ниятләре булган кешеләр дә күп. Кайсы бер кеше аңардан да мин дип булдыра алмыйм дип киткән кешеләр дә, әмма ләкин авылда тормыш аңа бәйле булырга тиештер дип уйлыйм. Шуңа күрә кооперациягә килгәндә шушы категория кешеләргә ярдәм кооперация аша бик нык. Гомумән шәхси хуҗалыкларда тимәк кооперациягә берләшә ала. Берләшә ала, алар закон тарафыннан берләшә ала. Әйтергә кирәк, менә мин инде генә әйтеп киләм, берничә фермер хуҗалыклары бер үзеңә генә шул ук мал суе цеханаларга кыйбат, яки бер шимал эшкәртү оборудованиесе аларга бер кешегә генә кыйбат. Берләшкән очракта шушы умартачыларга без әйтеп киләбез. Сезгә бит бар аның сыйфатын белергә кирәк. Алагыз коралмал, шундый сыйфат алыныр. Ул 45 миллион тора. Бер кешегә ул не кирәк? Әгәр дә синең күләмеңдә әз икән, чыгыш табышыңда бәләкәй икән, син аны гомумән әйткәндә ала алмыйсың. Җыелышып берләшеп кооперациягә керсәк, аның кооперациядә берләнгән шималдың да күләме күбрәк, балның да күләме күбрәк, шулай ук итнең дә, сөтнең дә. Сөтне бит теге һәрбер кеше фәләк белән илтеп бирә алмый сөт заводына. Аны җыярга, шушы җыя торган кешеһеннән башлап техникаһына тиклем шулай бит. Ул бер кешедә булырга мөмкинлеге бар аның. Ул вакытта ул теге ачуланып әйткән сүз кебек перекупка әйләнә дә, ул үзенең файдасын гына эзли. Кешегә ни файда? Кешедә файдасы булырга тиеш. Шуңа күрә бу очракта кооперация менә Башкортстанда кооперация караш икенчерәк дип әйтергә кирәк. Шуңа бу безнең традициямы шундай кооперациягә караштан айрым булуы башка төбәкләрдән. Заманында Башкортстан беренчеләрдән булып үз программасын җитештерде. Шушы программа, табыш китерүче программа дип аталган, шуңа карашлы безнең кооперация хәрәкәте дә алга нык китеш атлады. Күп өлкәләр безнеңнән карап шундый программа эшләргә ияреп киттеләр. Шуңа күрә традициягә әйләнәдер дип әйтергә кирәк, чөнки теге ул нинди эшкә дә әгәр дә кырда басып үрәтеп әзрәк аңлатып торучылар булса, ул мәктәптә укытучы кебек бала бит укытучы үрәтсә генә үрәнә. Шуңа күрә караш икенчерәк. Аллага шөкер, бүгенге көндә менә без башлаганда, мин инде очрашканса шуны әйтәм, заманында кооперациянең табышлары 370 миллионнан әз генә артып килә иде. 30 кооператив эшләп килә. Әле инде менә 23 елны без 3 миллиард 100 миллион белән табышлары белән битердек. Бу 24 елның ярты елына 1 миллиард 410 миллион табыш белән кооперативлар чыктылар. Аллага шөкер, ел әйләнәсенә 110 мең тоннадан артык шимал җитештерәләр. Бу инде әйтергә кирәк, 2500 сәүдә нокталарында үзләренең товарларын саталар. Кооператив шәртләре барлыкка килә башлады. Әйткәндә, бына җитештерү ул снапта бик яхшы, әмма бит ул җитештергәндә хату да кирәк. Уларның тимәк үзләренең селтәрләре дә хәзер бар. Селтәрләре дә бар, берничә магазиннар, менә берничә селтәр дип әйтәбез бит инде, берничә фермер хуҗалыклар, кооператив хуҗалыклары шул берләшеп үзләренең товарларын, үзләренең ризыкларын җитештергән саталар. Әйтергә кирәк, менә инде күп кенә өлкәләр бездән килеп карап китәләр. Аллага шөкер, Башкортстанда үзебезнең региональ сәүдә җилтәре бар. Без инде кооперативларны федераль сәүдә челтәрләрендә чыгарабыз. Без шушы федераль күләмдә таралган фермер утраулары дигән сату мөнәсәбәтләре бездән башланып киткән, магазин эчендә магазин барлыкка китерү.
Ул инде товарный магазинга сдавать мисең, үзең шунда басып, аларның берничә күләм җирен арендага алып, урынын сату итү, шушындый мөнәсәбәтләр, сату мөнәсәбәтләре Башкортстаннан башланып киткәне. Әйткәндә, бу супермаркетларга инде ниндидер мөештә мотлак ниндидер булһа фермер нөктәгә тора. Вот менә шушы әйтергә кирәк, бик уңышлы пример булып чыкты. Шуңа күрә, бездә инде күп кенә ярмаркалар, ярминкәләр, шундый сату очраклары әйбәт куелган, менә әйтеп китәсем килә. Аллага бирсә, ноябрь аенда безнең бренд дигән зур күргәзмә булачак ВДНХда. Шуңа шунда инде менә Башкортстанда җитешкән бөтен продукция күрсәтеләчәк, сатылачак. Ул хәзер бик зур традициягә әйләнеп китә. 200дән артык продукция төрләре була, төрле ризыклар. Хәзер без башлаганда искә алсак, гади генә банкаларда гади генә итеп эшләнгән, тышлары да шундый гади генә эшләнгән товарлардан башланган. Хәзер килсәң, менә күз карашын куандырырлык, тәмле, исле, татлы, сыйфаты югары булган товарлар менә йөреп торалар. Күрә халык йөри, халык ала. 1-2 көндә 4 миллионлык товар сатып, бәләки хуҗалыклар, әйтеп китәргә, бәләки хуҗалыклар белә башлыйлар, алар мөнәсәбәтләр белән алмашынып, китереп бирү, менә шундый китереп үсеше улар шулай дип. Икенче тармак, икенче кимәлгә күтәрелә дигән булар. Интернет селтәрләренә чыгып, хәзер бик әйбәт кенә сата башладылар. Кайчакта үзебез дә аптырап куябыз. Менә булмаганнан гына килеп чыгып, шундый эшләр барлыкка килә. Ул бит инде шушы ярминкәләр, белү, төрле каталоглар эшлибез шунда. Бушлай аларның телефоннарын күрсәтеп, кешеләргә тәкъдим итеп, төрле өлкәләргә барсак, шуларны таратып йөрибез. Бизнес биси диләр. Алар белән, менә безнең эшкуарлар белән бергә бүтән өлкәләргә чыгарга тырышабыз. Өлкәләргә генә түгел, сит илдәргә дә сыгылса, башка өлкәләрдәге эшкуарлар чыгалар, Аллага шөкер, менә дәүләт тарафыннан үткәрелгән миссияларда эшкуарларга бергә алып чыгып үзләренең товарларын тәкъдим итәләр. Беларусь, Үзбәкстан дибезме, безнең башкалада менә выставка булды бит, Бөтен Россия дигән зур выставка ВДНХда. Онда без берничә тапкыр үзебезнең шул ук кооперативларны алып барып, фермер хуҗалыкларын алып барып, аларның товарларын тәкъдим иттек. Аллага шөкер, сорау бар. Аны хәзер инде башкорт балыгына түгел, бүтән килгәндә дә Башкортстанныкы дип танып биреп торалар. Танып белеп, прям кулларын сыйпай тәмле икәнен белеп алалар. Шулай да булһын, һәм уңышлар теләйбез эшкуарларга һәм республиканың авыл хуҗалыгы предприятиеләренә. Бер рәхмәт әңгәмәгезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан авыл хуҗалыгы консультация үзәге директоры Ирек Сакаев менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.